залда тұрып йөрүне туктатуыгызны сорыйбыз. Социаль дистанция саклауны һәм маска киюегезне үтенәбез. Кәефләр күтәренке булсын. Без башлыйбыз. Уважаемые зрители, прозвучал третий звонок. Приглашаем вас в зрительный зал. Пожалуйста, отключите свои мобильные телефоны. Просим вас соблюдать масочный режим и социальную дистанцию. Приятного вам вечера! Хәерле кич, кадерле дуслар! Исәнмесез, югары сәнгатьне яратучы, җыр, моң сөюче, кадерле Казан тамашачысы. Без сезне, милләтебезнең асыл егете, ике тугандаш республиканың яраткан җырчысы Рөстәм Асаевның «Миңа 45» дип аталган концерт программасында сәламләүебезгә чиксез шатбыз! Әйе, эстрадабызның иң шибәр, иң зәвыклы, затлы, кабатланмас тавыш иясе Рөстәм Асаевка да 45 тулды, җәмәгать! Гадәттә кеше үз туган көненә иң якыннарын гына җыя. Менә бүген дә залга яраткан җырчысын котлау өчен иң якыннар гына килгән. Рәхмәт сезгә. Хәзер инде кайнар алкышлар белән каршы алыгыз. Сәхнәбез түрендә юбиляр үзе, Казан шәһәр филармониясе солисты, Татарстанның халык, Башкортстанның ат казанган артисты Рөстәм Асаев. Hayırlı kış, dostlar, hayırlı kış. Yüzleriniz güllaş күренә. Karşılaysız bizni yakın idi. Koluna koyup yürek türenə. Sizni sağlık, şarkışlar bulur. Şırım bilen kanlı kanımı yazmış şiire ışıraştırdı bizi. Min sağındım, sizni sağındım. Yazmış şiire ışıraştırdı bizi. Min sağındım, sizni sağındım. Hayırlı iş, hayvan dünyada hoş meyvelerini. Dostlar bulan, şirde şırda mıngılı. Doğan bulan, şirde kümülü. Sizni sağlık, şarkışlar bulur. Şırım bilen kanatı kanım. Yazmış şiire ışıraştırdı bizi. Min sağındım, sizni sağındım. Yazmış şiire ışıraştırdı bizi. Min sağındım, sizni sağındım. Sizni sağlık, şarkışlar bulur. Şırım bilen kanatı kandım. Yazmış şiire ışıraştırdı bizi.
Min sağındım sizni sağındım Yazmış şiire ışıraştırdı bizni Min sağındım sizni sağındım Min sağındım sizni sağındım Min sağındım sizni sağındım Min sağındım Бик зур рахмат, хәерле кичләр, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Казанлылар, хөрмәтле Казан кунаклары. Сезне чын күңелдән тәбриклибез. Килгәнегез өчен бик зур рахмәт. Һәм күп сүз сөйләп тормыйбыз, чөнки артта шулкадәр искитмәле, яшь, талантлы музыкантлар утырганда, бик зур рахмәт. Мына ак-пак чәчәкләрдән башлап җибәргәле концертларны бик зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, егетләр. Без кабызган утлар сүнмәс алар. Biz kavuşkan utlar sürmez alır, sürmez alır her çillerine. Biz kavuşkan utlar yanar, yanar hizmet ilinde. Biz kişi olmalar, yukarı vurlar, biz kişi olmalar, düşman durmalar. Bizim bayraklar, utta yanalar, zor beylemişim, eş üstünde görünümüzeriz. Asırlarını yılda öderiz, şöyle kan yaptık, kışlayımız üseriz, nıdım şolay, üseriz. Biz kabızgan utlar sürmez alır, sürmez alır her çillerine. Biz kabızgan utlar yanar hizmet ilinde. Bizim bokşalar, şeşek atalar, ilk ürküşü. Bizim bölükler utta yanalar, zor amelişim. Eş üstünde görünümüzeriz, asırlarını yolda öderiz. Şırıktan yaptık, kırıştayız, üseriz, nıgıp şolay, üseriz. Şırıktan yaptık, kırıştayız, üseriz, nıgıp şolay, üseriz. Рөстәм Асаев һәм Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры оркестры. Оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры Муса Җәлил исемендәге Республика премиясе лауреаты Ильяс Камал. Хөрмәтле тамашачылар, сез Кәрим Тинчуринның Кандыр буе пьесасыннан Салих Сәйдәшев иҗат иткән Без кабызган утлар җырын тыңлап үттегез. Әле кичәбез дәвамында спектакль җырлары тагын яңгырар, моның үзенә күрә бер сире, дөресрәге сәбәбе дә бар. Беренчедән, Рөстәм Асаев республикабыз театрлары белән бик тыгыз дустана мөнәсәбәттә яши, күреп торасыз инде бүгенге оркестрда Тинчурин театрыныкы, алып баручысы да Тинчурин театры артисткасы. Рәхмәт. Инде икенчедән, бәлки әле күпләрегез белмисездер дә, 2000 еллар башында Рөстәм Асаев Башкорт дәүләт опера һәм балет театры солисты булып, инде соңра Казанга күченеп килгәч, Казан дәүләт консерваториясының опера студиясендә солист буларак хезмәт иткән кеше. Шуңа күрә театр аның йөрәгендә, аның күңелендә, аның тормышында зур урын алып тора. Сезнең игътибарыгызга Таҗи Гыйззәтнең Ташкыннар пьесасыннан Җәүдәт Фәйзи иҗат иткән Гайнавал җырын тәкъдим итәбез. Башкара Рөстәм Асаев.
sağılmagan bayağı. Dili gören bağanasın, sanıysın kalgan iken. Közü kirpiklerin dolaşır, Paris'im kalgan iken. Közü kirpiklerim dolaşır, Paris'im kalgan iken. Bizning avul tili gören bağanasın, kimi koygan idesem kilep gitmedim, tuğan şirden kimi doygan. İdesem kilep gitmedim, tuğan şirden kimi doygan. Tuğan şirden kimi doygan. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Киләсе җырыбыз шулай ук музыкаль комедия Башмагымнан Зыя Гафур Арит. Өрен табыл минем калган, сими тургай артылган. Издән себер сәүдәсенә минем байлык башлаган. Ашаганым хәлбәгенә игәннәрем, хөлләгенә игәнем минем. Aşağıdan hüllüğüne, giyenlerim helbegine. Façart yağıştım, bütün çirim kilişse de, tik hatınım üç güne, şu beş kadın arasında sen bulursun düşküne. Pop çıktılar altının eşeğine, kadının, kadının minir. Pop çıktılar kadının eşeğine, altının. Façar yağışlar. Рөстәм Асаев һәм Тинчурин театр оркестры. Рөстәм абый, китергә ашыкмагыз, зинһар, туган көннәр булгач, әлбәттә, котлаулар күп була. Сезне котлап, сәхнәбез түренә бик зур рәхмәт. Резида Лукмановна,
Рәхмәт. Ресейнең атказаны, Татарстанның халык артисткасы Резида Галимова. Бик зур рәхмәт сезгә, Резида ханым. Рөстәм абый, сезне котлап сәхнәбез түренә Казан шәһәр филармониясының сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Чулпан Ринат кызы Закированы чакырабыз. Рәхим итегез. Кадерлі тамаша, исәнмесез. Рөстәм, достым дип әйтсәм буламы? Чөнки без инде бу ничә ел дәверендә дуслашып, туганашып та биттек шикелле. Рөстәмне үз вакытында шундый матур тавышлы, шундый матур артист булган өчен безнең Татарстанга чакырып алдык үз вакытында. Чөнки сәхнәбезгә, безнең милли мәдәният үзәгенә матур шибәр герой кирәк иде. Минем өчен инде Булатны җырлый торган партияне бик хыялландым мин Рөстәмне чакырганда. Гомумән республикабызда менә шундый шибәр артистлар һәрвакыт килешеп тора иде. Бик зур рәхмәт. Безгә ышанып, шундый ерак ара, кемгәдер якын, безнең өчен шактый гына араны якын итеп күчеп килдең, ышандың безгә иң беренчедән. Ринат Зинуровичка ышанып килдең һәм үз иҗади юлыңны монда Казанда таптың. Үзеңне сәхнәдә тагын да үстерергә чаралар таптың. Һәм инде бүгенге көндә шундый мактаулы исемнәр алдың. Исәнлек, әлбәттә, исәнлексез яшәп тә булмый, иҗат итеп тә булмый. Исәнлек һәрвакыт кирәк. Ләкин артист өчен иң мөһиме иҗатның тулып тору, иҗат итәсе килү, сәхнәгә чыгасы килү бик мөһим. Рөстәм, менә шул теләк белән яшәргә Ходай насыйп итсен сиңа. Ничә ел узса да, ничә генә чәчләр чал булмаса да, сәхнәгә чыгу теләге сүнмәсен. Чын күңелдән сине котлыйм бу бәйрәмең белән. Без синең белән бик горурланабыз. Филармониядагы иң алдынгы алып баручы артистларның берсе дип горурланып, Рөстәм Асаев безнеке дип әйтәбез. Кечкенә генә сиңа теләкләр, матур гына. Филармониябызның рәхмәт. Филармониябыз коллективының гомумән һәм филармония җитәкчелеге исеменнән матур юллар сиңа, Рөстәм. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле Чулпан Ринатовна, хөрмәтле үземнең коллегалар, барыгызга да барысын да беренчедән хөрмәт итәм, яратам. Менә шундый искитмәле тамашачыларны да үзебезнең яңа залыбызда күрүгә бик шат, котлауларыгыз өчен бик шат. Исәнлектә, саулыкта, иң мөһиме тынычлыкта яшәргә, иҗат итәргә насыйп булсын һәммәбезгә дә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Миңа бик тә приятно булды. Чәчәкләр өчен. Бик зур рәхмәт. Әйе, булды, озатып торабыз сезне, Рөстәм абый. Рәхмәт яусын. Әлегә Бик приятныдыр шул туган көнең белән котларга. Моның кадәр халык килсен дә, әйме? Ничек приятны булмасын да, ничек бәхетле булмыйсың инде. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Рөстәм Асаев кына бәхетле түгел, бүген бит сез дә бәхетле. Беләсезме ни өчен? Беренчедән, сез яраткан җырчыгызның туган көнендә кунак булып утырасыз. Бүген ул бары тик сезнең өчен генә җырлый. Икенчедән, Рөстәм Асаев яраткан тамашачысына тере оркестр, тере музыка уен коралларын ишетергә мөмкинлек тудырды. Шуңа күрә шушы мизгелнең кадерен белеп, ләззәтләнеп утырыгыз. Салих Сәйдәшев, Наемщик музыкаль драмасыннан бию, башкара Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры оркестры, оркестрының баш дирижеры һәм сәнгать җитәкчесе Ильяс Камал.
Цинчурин театры оркестры, оркестрның бош дирижеры һәм сәнгать җитәкчесе Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Ильяс Камал. Рөстәм Асаевның бер интервьюсын укыганда, менә мондый юлларга тап булдым. Кой вакыт миңа фәлән җырчы бии җырлый. Шуңа яраталар аны. Нигә син дә шулай итмисең диләр. Мин бит биюче түгел, андый сәләтем юк. Тамашачыга яраклашыр өчен генә бии башларга җыенмыйм да. Әйе, заманнан артта каласы килми, әмма мин инде хәзер үзгәрә алмыйм. Башкаларга ярарга да тырышмыйм дигән. Чыннан да, Рөстәм Асаев кайбер сәхнәдәшләреннән аермалы буларак сәхнәдә акырмый, бакырмый да, ниндидер мәтәлчекләр дә атмый, куш аяклап сикерми дә, тамашачыны шак каттырыр өчен шоу да ясамый. Ул бары тик Аллаһы Тәгалә тарафыннан бирелгән кабатланмас тембры, моңы белән җаннарны дәвалый, күңелләрне иркәли. Һәм үзенең мәгънәле җырлары белән тамашачыны рухи яктан байыта. Менә шуңа күрә ярата да инде аны тамашачысы. Дөрес әйтәмме мин? Рөстәм Асаевның репертуарында эстрада җырлары белән бер рәттән ретро һәм халык җырлары, романслар, арияләр дә бар. Кыскасы, Рөстәм Асаев бер урында таптанып тормый торган, һәр вакыт үсешкә, камиллеккә омтыла торган артист. Алда яңгыраячак әсәрләрне башкару өчен күпме көч, харизма, осталык кирәклегенә сез хәзер үзегез дә инанырсыз. Джордани, Каро Миаубен. Башкара Рөстәм Асаев.
scesa crudel, tanto rigor, caro mio ben, credimi almen, senza di te languisce il cor. Caro mio ben, credimi almen, senza di te languisce il cor. La calunnia e venticello, un'auretta assai gentile, che il sensibile sottile, leggermente, dolcemente, incomincia a sussurrar. Piano, piano, terra, terra, sottovoce, sibilando, va scorrendo, va scorrendo, va razzando.